Бүгінгі сойлауларға сіңше халық не үміттер бағылай? Президент сойлауларына. Халық көп кенә очрашулар болды. Халық белән, сойлаучылар белән, шушы сойлаулар алдында. 17 районны үтәргәне туры килде миңа. Һәрбер ашкан объектлар, халық белән очрашкан, аларның вәгъдәләре, сүзләре, тәкъдимнәре, алар шундый өмет белән бәйләнеп әйтелә. Республикада тынычлык, халыкара тынычлыгы, республикада шушындый үсеш, республиканың киләчәге бик тә өметле. Шуңа ышанып сайлауга барырбыз һәм тәкъдим ителгән менә кандидатларга тавыш биребез дигән чыгышлар бик күп яңгырады. Чыннан да бүгенге көндә Татарстан үзенең үсеше белән Россия Федерациясында беренче урыннарда тора. Күп кенә мәсьәләдә безгә киләчәктә дә менә шушы темпны югалтмыйча бергәләп муниципаль җитәкчеләр белән, депутатлар белән, хөрмәтле президентыбыз бердәм булып, менә шулай иттереп аларның ышанычларын акларга кирәк. Как у вас настроение сегодня? Отличное, по погоде. Яркое солнце и душа светлая. Спасибо большое.